шуында. Ат кызынга мәдәният хезмәткәре. Татарстан яшьләре газетасында узак еллар буе сердәш сәхифәсен алып барган журналист Рина Зарипова һәм физика укытучысы Захид Зариповлар гаиләсе. Казан дәүләт педагогия институтын бетергәннән соң мине направление белән җибәрделәр Лаеш районына. Лаеш районы җибәрде сараланды. Татар сарылан авылында. Мин анда барганда Рина Агумова, Рина Баянова рус телен алып бара иде. Ну безгә 1-2 ел, 1 ел эшләгәннән соң танышырга туры килде. Бер коллективта эшләдек, бергә эшләдек. Тора торган йортларның арасы ерак булмады. Ул сезгә беренче күргәчтә үк ошадымы? Юк, ошамады. Кызык сынау гына кишле булды минем. Мин аның кайсы яклары шады. Кызын чәчле булуы. Аннан соң ну, укытучылар сөйләшү. Менә шул якларына мине тарткандыр инде. Шулай торып ничектер тартылдым инде, ул да тартыла башлады шикелле. Сез матур. Аннан соң мен тәкъдим ясадым. Ничек тәкъдим ясадыгыз сез? Нинди сүзләр белән? Исеңездәме? Мин сезгә өйләнергә телим дип әйттем. Сез дип атадым инде, конечно. Ул нәрсә ди? Ул да. Аңлавымчә, сез бит икегез ике төрле кеше. Ирегез Захид абый ул физик, төгәл фәннәр кешесе, ә сез лирик, хис белән эш итә торган. Ике төрле кешенең бергә яшәве, гомумән, ике төрле тәрбия алып үсә бит адам баласы. Аларның бергә яшәп китүе, бергә тормыш коруы, ничегрәк ул? Гомумән, тормыш коры бер уйласаң, теге әйтәләр бит, юл аша чыгу гына түгел ул, бик зур нәрсәдер. Үзеннән үзе әкрен-әкрен тәҗрибә туплый-туплый ияләшә торгансың бер инде ул. Без әлбәттә икебез ике кеше, хәтта безнең укучыларыбыз да шулай дип әйтә. Рина апа менә шундыйрак инде ул. Шундыйрак ниндирәк инде ул? Шундыйрак. Сөйләшәдер инде укучылар белән уртак тел табып, алар белән гел дус булып, нишектер аларның өлкәнрәк дусты шикелле булып аралашып йөри идек. Аннары өйгә кайтуны уйламый да торган идек инде. Алар белән бик күңелле идем миңа. Заһид икенчерәк. Ул үзенең фәненә мөкиппән киткән. Теге артыгын артык аралашуны бик үк яратмый. Хәтта клубларга да бик үк чыкмый иде. Шуңа күрә безне менә өлкән класс укучылары бит инде. Без 9-нчы, 10-нчы, ул елларны әле 11-нче классларда бар иде. Алар нишектер икесе ике кеше дип әйтәләр иде. Менә шул икесе ике төрле булган кеше инде без. 36 ел яшәп ятабыз хәзер. Физиклар бит инде алар формула белән генә эшлиләр. Ул гаиләдә дә ниндидер чагылыш табадыр иманы. Физикларда бит нәгадәттә акыл үсеме китә, күбесенчә. Шулай ишегрәк булды. Дөрестән дә аның хәтта мәхәббәттә аңлашуы да шул формула рәвешендә булды. Ул бер дәфтәр язган иде миңа. Шунда ул ниндидер физик терминнар белән инде хәзер хәтеремдә дә калмаган. Язып, сызып, менә безнең юллар кая бара дип миңа күрсәткәне. Физика фәне белән шөгыльләнгән өчен артык күп сөйләшеп булмый, ул конкрет фән атала инде ул. Философлар шикелле, тарих фәнен алып баручылар шикелле озак сөйләшеп булмый аның белән. Алар күп сөйләшергә мәртәбә бу. Конкрет фән булган өчен бик аз гына әйтергә туры килә. Шуңа күрә менә мин сөйләнгәндә дә артык күп сөйләнергә яратмый. Яратмыйм. Күбрәк практик ягын шитергә телим. Һәм шулай бара да инде. Ничек уйлыйсыз, ул ике төрле булу яхшыракмы? Әле инде кешенең дә бер-береңне тулыландыра торган сандыр. Югыйсә гел бер төслегенә, икең дә бер җырны гына җырлый торган булсаң, кызык булмас иде. Мин Зәйтне әкренләп аша бардым. Ул мине бәлки шулай аңлый баргандыр. Бәлки минем белән дә аңа кыен булгандыр башта. Чөнки мин бик хис кешесе. Ezgile nerse gede hatirin kaluşan. E ol her vakit turmuş şanırak, kışı buldu indi, praktik yakını kubrak uyladı. Kup kışı silemli bula indi, kirak mıyan sözlerine sililer. No, şiyağından kilgende alanın kışları yok indi ol. No, min maktanı baytmayın, bulay kup silemli gata ortak yaratmayın. Ну, ишне булдырга тырышам инде. Заһид ул яктан сезгә саран кеше. Алай бик еш
шеше тұрған түгел, ол ондай матур сөзлерін. Ол бәлкі оздырырмын деп қорыққандыр енді қатын қызын. Қатын қызын айтып азып кетпішен. Шол жағынан қорыққандыр. Өзегіз матур сөзлерін еш айттыңыз ба сол? Мен де ол қатылы айттым деп айта алмаймын. Біз шулай да біздің бұған бик түші етіп тәрбиеленбеген. Шулай. Ләкин һәр гамәлең, һәр сөйләшүең әйтеп тора бит ул. Синең нәрсә уйлавың. Гел мактап кына торсаң, гел син генә дип торсаң бит тоже. Әйе, бозылып китергә була нәрсә. Мына соң бик дөрестә булмый, җылгаман сен. Син матур да, син чибәр дип инде. Ул сүзләр бит туйдыра да башы янасы. Ул эшендә, тормышта күрнәйне ул барса да шунда. Егет белән кыз бер-берсенә матур сүзләр әйтеп, бер-берсен сынап йөри дә өйләнешергә була. Ә ничә яшьтә өйләнеше дөресрәк икән ул? Моңа төгәл генә җавап биреп буламы? Мин 25 яшьтә чыктым. Захит абыйга? Захитка 27 яшь иде, яш аралары. Һәм мин бик вакытлы дип саныйм аны, әле хәтта интеректор диде. Ничә әйтсәң дә бит менә гаилә кору бик зур адым дип саныйдым мин аны яш вакытта. Шуңа күрә мин үземне әзер дип тә санамыйдым. Әле 25 яшьтә булсам да. Дөрес, миңа 18 яшьтә дә тәкъдим ясаган кешеләр булды. Әле мин ул чагында хәтта бала гына дип санаганмын үзем. Соңрак өйләнешү дөрес дип саныйм. Бик күп нәрсәгә кеше әзер булмый. Әле шул яшьтә өйләнешеп тә, менә беренче бала тугач, аның бөтен проблемалары башлана бит әле. Ул вакытта да әле күп нәрсәне белмәй идек. Менә әкрен-әкрен генә беләсең икән, әкрен-әкрен генә тормыш шуннан да ул бер китап икән, шундый гыйлем китабы. Кеуге чыкканда, үйләнгәндә һәр кем матур хыялларга бирелә. Шул ук вакытта курку хисе дә булуы мөмкин. Үз тәртипләре, үзенең аерым гадәтләре булган өр-яңа гаиләгә килеп керү килен кеше өчен үзе бер сынау түгел. Мин бик курка идем кайната, кайнана белән торудан. Сез бергә тордыгызмы? Бергә тордык, бергә тордык. Мин курыккан әйберем шушы иде минем. Мин әйтәм, мин кайната, кайнаналарга ярый алмам. Әти-әни, киленнән әлбәттә канәгать иделәр инде. Но мин дә монда катнаша бит инде, авыр сүзләр әйтергә ярамый, картлар картлар инде алар шулай бит, төрле хәлләр булган ле шунда. Заһидның үзенең карашы әйбәт булды миңа карата. Менә була бит шундый тәртипле кеше, ишми, тортмый. Шул якларында уйлыйсың ишендә, төпле. Шулай да бит әйбәт кешегә дә ярарга кирәк. Ишетмәсә, кайнанага, кайнатага да ярарга, ул бик авыр булмадымы? Авыр булды, авыр булды, баштук жеңил булды дисәм, бер дә дөрес әйтмәгән булыр идем. Мин башта шул хәтле кыенсындым. Дөрес, уй, кайнанам элекеге заман кешесе бит инде, 66 яш иде аларның икесенә дә, без өйләнешкәндә, кайнатама да, алар бик дини кешеләр. Минем кайнатам Коръан хафиз диярлек, ул Коръанны яттан белә иде. Һәм тора бара без бер-беребезгә шул хәтле яраклаштык. Бәлки башта алар миңа килен итеп, алар дип әйтмим инде, бигрәк тә кайнана белән аралашасың бит инде. Мин әнкәй дип дәштем, Заһид нишек дәштә, шулай дип инде, үзем дә. Безнең якта болай да бит инде, актаныш ягында әнкәй дип, әнкәй әткәй, шуңа күрә миңа кыен булды дип әйтә алмыйм аларын. Әмма мин һәр үлчәмдә үземне килен булып, килен хезмәте күрсәтергә тиештер дип уйлый идем. Менә шушы бер ничек алдан күңелгә кирип калган бер әйбер утыра бер имендә. Кайнанам минем Аллага шөкер, ул олы яшьтә булса да бик нык кына иде. Һәм тормыш тәҗрибәсе дә зур иде аның. Ул килен итеп карамады ахыры миңа. Менә андый теге мин элекке киленне күз алдыма китергән булсам үзем ул заман шарак әйтеп карады инде, аңлады безне. Бер вакыт шулай уртаклашырга булды. Менә мен әйтәм, Заһид ул үзгәрде, үйләнгәч гел соңга да калып кайтам әйтәм. Тыңлап торды, торды да кайнанам бер сүз дә әйтмәде. Атасы да шундый иде аның, ише бардыр. Шуннан соң яши-яши мен аңладым инде. Монсын инде яши-яши йөрәк әле. Миңа үз улы турында кайнанама сөйләргә ярамый. Кичкене нәни генә җитешсезлегендә. Ул бәлки җитешсезлектә түгелдер. Чөнки ул аның малае, ул аны бары тик яхшы итеп кенә күрәсе килә. Менә шушы аңлау килде миңа әкренләп.
Әмі қазір енді мені өзімнің малайларымды, малайымды, қызларымды өсіп жеткеш мен әнің ұрақты аңлайым. Бір кімнің де, бір кіне онаның да өзінің баласы тұрында нашар сөз іштесі келмей. Мен де мені ұлым тұрында бары тек матур сөздерігіне іштесім келе келінімнен. Өзің қойнана болғаш мені, мен енді екі тапыр қойнана дейерге әрі, қызым кеуге шықты ұлым үйленді. Қойнаналар қалың ұрақ аңлайсаң. Мен хәтте ойлап қоям. Қойын келдеген шул қатты зиреклік мен айтам. Біздің мына шул қоды кене кішілерге қойнанам, қойнатамларға. Олар халық педагогикасы біле ішіткен шекілді. Шул қатты сезгір көңілді болғанлар. Әлі де өлім. Еш уақытта әлі балаларым кішкене, анар виданың қызлары бар. Олар отна сайын келелер қонаққа балалары білен. Мен шошында бір уақыт өз алдыма қойдым мен айтам, менің балаларымды жаратам екен, ішітем екен, ішіткен бар емін, олдан ішітулер деген қойнанай. Қойнанай олға шекіл осал болырға тиеш, келінді қоғарға тиеш деген фикірлер кіріп толған көресің, бошны шүплеген енді. Мен айтам, менің балаларымды оралар енді бұл, сондай біріне көңілге келді. Шынки қызының балалары да келген, нәк шол ештегілері де бар. Қорап тұрам, юқ. Неше тапқыр шондай бірінің сынап алдым, дұрысын әйтіре керек. Хәм қойнанама нығырақ рәхметлі бола башладым. Ол менікілеріні нығырақ яратайды. Мен әр қалда шолай ойлым. Бұлары өзімнікілер беттеп сүйуінді мұна менің рифқатымны. Ол кішкенегі нәйді әлі. Біз бет олар білен бірге ешебізімді. Менің енді көңіліме май болып, сары май болып ятты. Шулай да бірге шудыр сүрек мекен. Әлә енді һәр кем ойрым бір ғайлә болып яшауыны. Ойрым яшау әйбәтірек тұр ол, һәр хәлдә. Бигрәк тә хәзерге яшьләргә. Ойрым яшәп оралашып тұрсаң, ләкин оралашып тұрырға кирәк. Барыбер әйбәтірек. Чөнки бүтән кешеләр бер төсле булып бетә алмый. Аның була бит әле теге ярашкан мәлләрдә бір-біріңнің қадірін қалдырырға мүмкін, бүтін күші бір түсілі болмай, қой бір күші қоты беріліп қоярға мүмкін, ұмтылмасқа мүмкін ол бір ренжетілген ауыр сөз. Яры әлі біз міне, біздің ғойледе де олынған ұлы күшіге қоршы айтып деген әйбірде болмады. Әбет қазір дүния екінші рәк. Қоршы айтып жіберсе, нетсе, көңілің яраланып қойса, міне шуннан кете әбет ол кішкене әйбірлерден де ғойледе ызғыр. Не үшін нәк міне қазіргі буын яшылары ерке екен, неше көлесіз? Бұл еркінлік міне шушы заман білән келді ол, радио, телевидение, шулы уақытлы матбуғат білән де келді ол. Онлары қойнананың мен яқшы дегенінен де қызғын тауышы келе деген ілікігенілерді, әйтімлерді кіріп орнашқан. Дұрысын күне әйткенде келіннер, қой бір келіннер деп күн әйтім, бүтін үсі тұрында да әйті алмайым. Міне мен өзім қазір өзіме өзім құжа деген әйбір. Ол қойнана біле келін арасында ғына түгіл. Ол қатты ер білен қатын арасында да шағыла бүгінгі күнде. Бош болырға тырышудан келе ол. Құжа болырға тырышудан. Лекен құжа болып, жеңіп, ойфай бәхетлі болдым деген кішіні ешіткенім жоқ менің өзімнің. Нешік кіне білем деймесін ешлер. Олардың білесі келе, әлбетте, көп білесі келе, бір кімді де қуатыштырасы келмей тұрмышларына. Лекен оқылы рәуіште қуатышу керек бары бір яшылар тұрмышын. Тәжірибе жетмей. Әйе, тәжірибе жетмей. Оттырап қалырға мүмкін ол. Әмі ғұрырлық құмаш олаймыз сұрамай. Сұраса енді еміш нәрседір түбәнсі түбі өлемін де, өзін түбәнсі түбі өлемін. Әмі бік керек. Сабырлық, ұлы күші кеңеші болса, бүтін үсі жойға салынар еді көбік. Бігірек те 4-ші балам туғаш сездім деп әйтеміш. Тегі балалар білен артық сезілмеген шуның үшін, ұл балаларым менің барсы да сау сәлемет болды, Аллаға шүкір, 4-ші балам саусыз туды. Бұл өзіне көре бір сынау еді енді біздің тұрмышымызда. Бік ауыр кешірілді бұл айбір. Бік ауыр кешірілді әлбетте, дұрыс қойнатам исән еді. Қойнатам исән еді, әм ол неше етсең де міне шын мәғнесінде динге берілген кішілер бір қойшанда нашар кеңеш бермей. Ол шул қатлы яратты ол баланы. Бұл бала үшін кешіргенлері менде, аңызан енді әйтіп, сөйлеп, оңлатып бітіре тұрған төгіл,
күз яшьләре белән имездем мин аны бик озак кына. Ләкин өметемне бер кайчан үзмәдем. Хәзер бит кайшагында бала тудыру йортында ук менә саусыз туса бала, аны калдырып чыгу мөмкинлеге бар диләр. Кая ул, бу минем иң яраткан балам булгандыр бәлки. Әлдә хәтеремдә хатын-кызлар консультацияләренә барган вакытта бер ханым бер гинеколог әйтте: "Сезнең иш балагыз бар икән бит инде, нигә 4-нчесен табасыз?" диде. Табиб баланы тапмаска киңәш итә. Рина ханым үзенчә уйлый. Матур хыялларга бирелгән ананы алда зур сынау көтә. Шул хәтле көтеп, аның һәр йөрәк тибешен тоеп тордым инде мин шул баланың. Һәм менә гаҗәп бәхетсезлеккә каршы дип тә әйтәсем килмәй минем аны, ул бала саусыз булып туды. Югыйсә бөтен ягын уйланган, үзе арак ишкән кеше дә юк, тәмәке тарткан кеше дә юк, нәселебездә дә юк. Нәселдән түгел, хромосома дигән нәрсәләр барлыкка килде бит хәзер фәндә. Менә шулай иттереп бу баланы алып кайттык. Ул минем гаиләдә сөенүчеләр әле, балалар, бөтенесе инде. Әни, без бөтенебез бергәләп карап үстерәбез аны. Алар өчен дә инде бу менә куршак шикелле иде инде. Менә шул бала бик авыр үсте. Аның һәр адымы, мин теге балаларымны сизмәгәнмен дә икәндем аның белән чагыштырганда. Бәлки ул бер үзе бишесенә торгандыр аның авырлыклары. Ләкин әни кеше барыбер кишермеш араң юк. Ләкин минем башыма бер мәртәбә дә уй да килгәне булмады. Ул баланы кая да булса бирү, кая да булса. Ничек тә кеше итәргә кирәк, ничек тә. Миңа хыяллана идем кухнядә утырганда, үз аягы белән чыгып утырса да, миңа бик әйбәт булыр иде. Менә шушы үз аягы белән чыгып алдыма менә утырса да дип. Аллага шөкер, йөри, сөйләшми, әмма бик хисле. Апалары, абыйсы бик ярата, бөтенесе ярата гаиләләрне, бөтенесе бөтенебез өчен кадерле бала ул. Без аның өчен тырышулар. Менә хәзер ул балага 18 яшь. Ул шул хәтле хисле. Бүген үйдә юк ул. Мин аны шуның өчен генә җибәрдем, ул шул хәтле кызыксынучан. Сезгә кумашаулар дип уйладым мин аны. Менә хикмәт шунда гына. Ул һәр нәрсә белән кызыксына, килгән һәр кем белән дуслашып, аны култыклап ала. Менә шулай иттереп кумашауламасын өчен генә җибәрдем мин ул баланы. Тормыш шундый әйбер икән ул. Менә һәр вакыт теге син хыялланган шагына булмый. Мин инде шул хәтле хыялланган идем, мин идем 4-нче баламны. Ул бу минем өчен иң җиңеле булар дип нигәдер шулай уйлаган идем, ул киресенчә чыкты. Шундый сынаулар гел көтмәгәндә дә килә икән ул, аңардан берәү дә хали түгел бу дөньяда. Шуңа күрә һәр кем минемчә уйларга тиеш, һәм үзенең өлешенә төшкән шушы көмешен гомеренең ахырына хәтле илтеп җиткерергә тиеш дип саныйм мин. Бернинди теге зарланусыз, дөрес башта бик авыр була, ләкин шул баладан башка тормышны күз алдына китереп булмый. Хәтта безнең балалар да менә башкалары кешеләргә менә кешеләрнең шул балага карата мөнәсәбәтеннән чыгып кешеләргә фикер әйтәләр, кешеләр турында бәя бирәләр. Шушындай авырлыклар ничек үлес? Ул ир белән хатыны берләштерәм икән? Әллә ни кирәкнеше ул? Төрлесе бар. Менә мин бик күп шушы бала туганнан соң минем танышларым бик күбесе сөйләде. Күбесенең ире чыгып киткән, аерылганнар. Бер генә төрле түгел. Кемнедер берләштерә. Мондай әйбер. Һәм тагын да тормышка теге ныграк ябышып ятарга мәҗбүр итә. Кемнедер аера. Авырлыктан качып китүче ир-атлар бик күп. Безнең ишракта мин әйтер идем Захид, миңа таяныш булды. Хәзер дә әле ашагында тек җиңел шәгенә ашуланып куйсам да, ул ашуланмый яны. Ул аны барыбер иркәли. Татарстан яшьләре газетасында чыгып килүче Сердәш сәхифәсен озак еллар буе ат кызынга мәдәният хезмәткәре журналист Рина ханым Зарипова чыгарды. Ни кадәр язмышны күздән кичергән ул. Ул хатларда бит гамәлләр һәм гаиләләр ничә төрле, мең дә бер төрле генә дип әйтсәм дә аз булыр әле. Һәр хат, һәр язмыш үзенчә. Аннары гаилә мәсьәләләре дә бит бер генә яклы түгел. Анда ир белән хатын мөнәсәбәте генә түгел. Анда бар килен кайнана мөнәсәбәте дә, ата-ана белән балалар арасындагы мөнәсәбәтләр дә. Шулай ук
ир туганнары белән хатын-кыз туганнары арасындагы мөнәсәбәтләр дә бар анда. Онда мин төрле. Кортаеп иткәч үләнешкән кешеләрнең мөнәсәбәтләре дә бар анда. Онда бар бер аерылган гаилә, икенче тапкыр гаилә кургач, аның балаларына теге үги атаның мөнәсәбәте дә. Менә санап битергесез. Мин үземә гел яңалыклар ачтым менә шушы бүлектә эшләп. Сез гел тормыш өйрәнгәнсез. Әйе, тормыш мине шуннан да гомер буе өйрәтте. Әйтерсең, язмыш үзеннән үзе китереп куйгандыр дип уйлыйм кайчагында. Мин яратып эшләдем. Бер кайчанда ялыкмадым. Нишектер, ни тизрәк барып җитәсем килә иде эшкә. Тизрәк шул өйелеп торган хатларымны ачасым килә иде. Менә мин бик күп гаиләләрдә була идем. Төрле хатлар буенча барып, кайберсе турында аның язып та алмый торган була. Сөйләшеп кенә кайтасың ир хатын мөнәсәбәтләре турында. Төрле аннары аерылган ир белән хатын арасындагы мал бүлүләрдә нәрсәдә генә катнашырга туры килмәде миңа. Ләкин бөтенесе турында менә минем фонсы белән дә гаҗәп әле, бөтенесен язып та алмый бит. Кешенең ишке дөньясы һәм аларга күңелен яралаудан куркасың. Исемен, фамилиясын үзгәртеп койшагында язасың инде. Кайберсен язып та алмый, бөтенесе үзен таный. Шул вакытларда мин күрә идем бик гыйбрәтле яшәүчеләрне. И Аллага шөкер әле мондый түгел. Ходай күрсәтмәсен дип кайта идем гыйбрәт алып. Һәм шулай ук кайшагында еп-еш гаиләләргә барып чыгасың. Һәм олар арасындагы мөнәсәбәтләргә гаҗәпкә каласың. Кара әле мәдәм, шушы еп-еш кенәләр шуны белеп торалар. Өйрәнеп тә кайтасың. Менә шуннан да тормыш һәр кем өчен игътибар итсәң, ул гел гыйлем ала торган бер йорт икән. Китап. Мәңгелек китап. Язасы килгән темаларыгыз әлбәттә бик күп булгандыр. Аларын сорап тормыйм. Менә нәрсә турында сез беркайчан да язмас идегез? Мин аны уйлаганым бар, дөрестән дә. Заказ буенча, кушкан буенча эшләргә туры килгән чаклар булды, элегерәк чорларда. Ләкин күңел белән язылган әйберләр түгел. Менә мин хәзер хәтта кушсалар да язмас идем. Бузыклык, азгынлык, менә фәхишәлекләр турында. Шундый кара әйберләрне, бик кара безнең тормышка батмый торган. Чөнки булай да каралык тормышта күп. Мин үземнән дә шундый өлеш кертәсем килми. Минем күбрәк якта әйберләр турында гына язасым килә. Кеше тормышында кайсы мөһимрәк икән? Гаиләме? Әллә инде эшме? Гаилә бөтен кеше тормышында да иң зур роль уйный дип уйлыйм мин. Чөнки бөтен яхшы сыйфатлар гаиләдә формалаша, гырыф, гадәтләр, йолалар булса ул гаиләдә, әгәр бигрәк тә. Әгәр дә гаиләдә алмый икән кеше, ул беркайчан да алмый. Ничек кенә эшлекле хатын-кыз булмасын, ул барыбер менә шул гаиләне сагына, шул гаилә мәшәкатьләрендә яши ул. Үзен күрсәтә. Әгәр дә кеше ир белән мөнәсәбәтне дә бит әле әйтергә кирәк. Ул үзеннән үзе генә килми берәүгә дә. Аны аңлау, аны көйләү дип әйтмәс идем мин аны. Үз ара менә яраклашу бар бит әле кешегә. Ул шулай ук. Шуңа күрә гаиләсез кеше. Аны тоз кош дисәм инде авыррак тоелырга мөмкин кайбер кешегә. Гаилә иң кирәклесе. Гаилә ул табигат кушкан законнарны үтәү дигән сүз инде. Эш белән генә багыпсаң инде гаиләң булмый, гаилә булмаса тормыш булмый дигән сүз инде ул. Гомен хасмы сезгә бәхсәше дигән нәрсә сезнең гаиләгә? Ничек кенә бәхәссез гаилә булмый торгандыр? Әгәр ул бәхәсләшми тыптың гына ярар, ярар дип кенә торсаң, бу астан җимерә торган әйбер дип саныйм мин. Бөтен кеше дигә ишеннән уйлап йөри, үзе ризасыз. Юк, бәхәсләр гел кирәк. Алар да ныгытып җибәрә гаиләне. Күреп бетермәгән әйберләрне күрсәтә, уйландыра. Хәтта ачуланышлар да кирәк. Теге бик каты күңел рәнҗетеп түгел. Әлбәттә, ул авыр сүз онтылмый, ул кала. Әмма бәхәс тә ызгыш-талашлар да әзрәк кирәк. Әзмәс, менә шул файдага. Бәхәсләр ничегрәк тәмамлана иде сезнең? Алар ачуланышы бирок тәмамланса да, дәшми йөрүләр озакка сузылмый. Мин үзем озак дәшми йөрү йөреп түзе алмыйм. Үзем беренче адымны ясыйм күп вакыт. Кайсы бер вакытта менә ачуланышлар килеп чыга, менә шул ышамыйча кала. Эшләгәндә, мәсәлән, сынга калып кайтасың. Анда бит
оқушылар бар шығанда түрлі хәлдер болғалыанда. Жиылышлар болғанда. Онда ол жерлерінде телефондар жоқ, хабар етіп болмайанда. Бұл уақытта кіндәшуда бола тұрғандар енді ол қазір. Онда сынға қалғашын, әлбетте, онда қайтуға отчет беріп қойсаң енді, сыйлап қойсаң, көңілі болып қояйын енді. Былай ғана мұштың ғана қалсаң, конечно, кіші әлдемәрсе ойларға мұрт ол. Енді ол жүректе керекті сөздер енді ол. Бір жерде тұтқарландың ма? Қайтуға айтып қойыра керек енді. Мына сол жерде болдым, сол жерде болдым. Сондай ірі хәлдер келіп шықты. Түрлі хәлдер болуға мұрт кетті. Өзіңіз кіндәше едіңіз? Яшырмасқа кіндәше едім мен өзім, иә. Қазір алар бітті бұған енді. Бара тұра біте ол. Тағын бір шетіректі мәселеге тоқталай қалып, ол қиянат деген сөз неше аңлайсыз? Қиянат деген сөз шын мағынасында қиянат ана жол кімгедір ғашық болып, шоңа кетіп бар ойындыр, остан ғына әйтмей жүріп. Ашықтан ашық сөйлесіп, әйтілген әйберіне бик ауыр болса да кешіріп бола тұрғандыр деп ойлаймын мен. Әлбетте, Аллаға шүкір, мені ондай әйбір белән ұшырашырға туры келмәде. Ләкин мен кайбер кеше бик зур әйбер дип санаган, теге хатын-кызлар белән сөйләшеп утыруларга, ниләргә бик бак мәсьәлә итеп карадым, андый көннәр шулар булмады. Он сенданың бүтүнләй акылсызлык дип санаймын мен. Менә ни кадәр гыйбрәтле язмыш күргән кеше буларак, күп хатынлыкка сезнең мөнәсәбәт. Күп хатынлыкка, бәлки ул хыянаттан кызгарыр иде, ничек кирәк? Мен аңа оңай қарым. Не ғажептір, мен аңа оңай қарым. Егер де, лекин дин шыннан да деге ислам дині қанылмын.